Сәлем дуслар, бүген бездә армия сафларыннан күптән түгел генә әйләнеп кайткан Зирәк Нәҗипов кунакта. Исәнмесез, Зирәк абый? Исәнме, Азамат. Зирәк абый, сезне бәйрәм белән ватанны саклаучылар көне белән котлыйм. Ә менә сезнеңчә армиядә бер ел хезмәт итү күпме, азмы? Котлауыгыз өчен рәхмәт. Безнең өчен, минем өчен инде менә аерым алганда бер ел хезмәт итү ул әз дә түгел, күп тә түгел. Бүгенге көндә бер ел хезмәт итү инде ул үзеңә ир-егет сыйфатларын туплап кайтыр өчен, армия тормышының нәрсә икәнен белеп кайтыр өчен ул җитә торган вакыт дип уйлыйм. Аңлашылды. Ә менә сез кайда хезмәт иттегез? Мин үзем Владивосток шәһәренең диңгез пехотасында хезмәт иттем. Тулырак итеп әйткәндә 155-нче аерым диңгез пехотасының бригадасы дип атала. Ә үзегезнең кайда эләгәсе килгән инде? Мин армияга киткәнче үк инде шушында Владивосток шәһәренә эләгәсем килгән иде. Аллага шөкер, шулай килеп чыкты. Чөнки инде беренчедән диңгез пехотасы ул затлы гаскәрләрдән булып шутлана. Анда эләгү бик авыр, һәм аның хезмәте дә авыр булып шутлана. Икенчедән минем үземнең әтием дә Владивосток шәһәрендә 3 ел буе су асты кемәсендә хезмәт итте. Бәлки менә шул сәбәпләр аркасында да минем үземнең шунда эләгәсе килгән иде. Һәм Аллага шөкер, хезмәт итеп кайттым. Шәп, ә менә сез диңгез пехотасы затлы гаскәрләрдән санала дип әйттегез. Ә менә диңгез пехотасы нәрсә белән шөгыльләнә? Диңгез пехотасы ул бөтенләй белән дә шөгыльләнә. Менә аерым хәрби техникадан алып, кул сугышына кадәр өйрәнә. Хәрби техникаларны өйрәнәсең, салкын коралларның ничек төзелгәнен җентекләп өйрәнәсең. Армия булгачтан инде үз-үзеңне саклау чаралары күнегүләргә өйрәнәсең. Ир-егет кеше булгачтан инде армия сафлары булгачтан үз-үзеңне саклау күнегүләре, саклау чараларында күз уңында тотып әйтә. Яхшы хезмәт итү безнең бурычыбыз. Киноларда, сериалларда армиядә булу җиңел кебек тоела. Ә менә чынлыкта ничек? Солдатның көне ничек уза? Киноларда, сериалларда бик җиңел булып тоелса да, армия тормышы ул бер дә җиңел әйбер түгел. Чөнки анда синең һәрбер секундың, һәрбер минутың көн тәртибендә язылып куелган. Мәсәлән, шул ук иртән туру, мәсәлән, сәгать 6-да турасың, аннарсын зарядкага чыгып китәсең, иртәнге аш һәм инде дәресләр. Булар барысы да синең көн тәртибендә язылган. Теге безнең бүгенге өйдәге шикелле вакытны кая куйым икән, нәрсә эшлим икән дип йөреп булмый анда армиядә. Анда синең һәрбер вакытың язылып куелган. Һәм шул көн тәртибе белән яшисең инде. Аңлашылды. Армиядә тәртип булырга тиеш инде. Ә менә анда өйрәнгән гадәтләр хәзергә кадәр сакланып калдымы? Армияда булган гадәтләр сакланып кала әлбәттә, ләкин минем өчен ул кадәр күп гадәтләр сакланып калмады, чөнки армияга кадәр дә безнең бит инде әти-әниләр туганнан ук шул ук тәртипле булырга, дисциплинар булырга өйрәтәләр. Армияда да шул ук гадәтләр. Әгәр дә сез армия сафларына менә шул гадәтләрне өйрәнеп туплап барсагыз, сезгә армия сафларына хезмәт итү үзегезгә икеләтә җиңелрәк булачак. Сезнеңчә хәрби хезмәтнең нинди уңай һәм тискәре яклары бар? Хәрби хезмәтнең минемчә тискәре ягы юк, ә киресенчә уңай яклары гына. Чөнки хәрби хезмәткә бит инде без ир-егет булып кайтырга, үзебезнең ватаныбызга бурычны үтәп кайтырга дип барабыз. Шуңа күрә мин үземнән чыгып әйтә алам, армия сафларыннан тискәре яклар түгел, ә уңай яклар гына җыеп кайтасың. Ә кызык хәлләр булдымы соң? Армия сафлары булгач, кызык хәлләрсез була алмый. Әлбәттә, менә бер мисал китереп китәм, көндә була торган кызык хәлләрнең берсе. Кич йокларга ятканда бит инде армияда көне буе йөреп, туйганнан соң киемнәрне юып йокларга ятасың инде. Ә армияда хезмәт итүчеләргә киемнәрне бер төрлене генә бирәләр. Аның аермасы юк. Шуңа күрә кич юынып ятканда, менә мәсәлән, мисал итеп алам, носкиларны әйбет юып элеп куясың да, безнең менә шул аерым бер бүлмә бар, киемнәрне киптерә торган, шунда элеп куясың да, йокларга ятасың. Ә иртән инде сәгать 6-да подъем дип кычкыралар. Солдатлар сикереп тора, ә киенергә сиңа бары 2 генә минут бирәләр. Менә шул вакытта кемнең әле күзе дә ачылып бетмәгән, торып йөгерәләр шул бүлмәгә киемнәрен алырга. Ә инде анда кемнең кулыннан нинди кием эләгә, аласың да чыгып китәсең, киенеп тезелеп басасың. Шул вакытта инде аннарысын көн үткәннән соң солдатлар киемнәрен эзләп йөриләр инде. Ә инде кичке вакыт җиткәчтен һәрбер кеше үз киемен эзләп таба һәм кем кигәнен аңлай инде. Кызык икән. Сез армияның уңай яклары гына бар дип әйттегез. Ләкин ни өчен бүгенге көндә яшьләр хәрби хезмәттән качырга телиләр соң?
Минем уйлавымча, армия сафларынан куркырга түгел, ә киресенчә, бөтен көчне туплап, анда барып, үз ватаныңа бурычыңны үтәп кайтырга кирәк. Белмим, бәлки яшьләр үзләренең көчләренә шикләнә торганнардыр. Менә шул армияга барганнан соң, чын ир-егет булып, ир-егет сыйфатларын туплап кайтасың. Аңлашылды. Ә менә хәрби хезмәттә соңгы көнегез ничек уза? Армияда соңгы көн ул иң рәхәт көннәрнең берсе, чөнки син армияда хезмәт итеп бетереп, өйгә кайтасың, туганнар янына, туган якка. Бу көн инде үзенчә бер күңелле көн, ләкин шул ук вакытта күңелле булса да, әз генә моңсу яклары да бар. Бер ел буе хезмәт иткән егетләр белән аерылышу ул шулай ук моңсу күренеш. Болай соңгы көнне инде туганнарга бүләкләр җыеп, форманы әзерләп, менә шулай күңелле мизгелләр белән үтә соңгы көн. Шәп. Ә ничек ашаталар? Бәлеш, эш-пишмаклар сагындырамысың? Әлбәттә сагындыра. Армиядагы ашату белән өйдәге ашату бер түгел. Анда сине әнинең бәлешләре дә, эш-пишмаклары да көтеп тормый. Анда сине кибеттәге тәмле ризыклар да көтеп тормый. Чәйне дә ипи май белән эчәсең. Шуңа күрә ашату начар түгел, режим белән, ләкин өйдәгесе сагындыра әлбәттә. Зирәк абый, армия сезне нәрсәгә өйрәтте? Армия сафлары мине иң беренче чиратта вакытның кадерен белергә һәм моннан кала гадел булырга өйрәтте. Армия сафларына тиздән китүчеләргә сездән 3 киңәш. Ир-егетләргә үз көчләрендә шикләнмәскә, имеш-мимешләргә ышанмаска һәм ир-егет бурычын үтәп кайтырга. Шәп киңәшләр булды без Зирәк абый. Студиябызга кунакка килгәнегез өчен бик зур рәхмәт, киләчәк таңышлар. Хөрмәтле шаяннар, егетләр, әтиләр һәм бабайлар. Сезне чын күңелдән 23 февраль Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Сезгә ныклы сәламәтлек, укуыгызда, эшегездә зурдан-зур уңышлар телим. Әйткән сүзләрегез нык, кылган гамәлләрегез чын күңелдән булсын. Барыгызны да бәйрәм белән. Шәп булды без Зирәк абый. Киләчәк таңышлар сезгә. Тапшыруларыбыз дәвам итә. Бәйрәм белән.